Исәнсез хөрмәтле музыка уен коралларын һәм халык авыз иҗатын яратучы тамашачыларыбыз. Моң сандыгы сәхифәсендә тагын бер уен коралы. Дөресрәге, бу уен коралы инде без беренче тапкыр сөйләмибез. Барыбыз да беләбез, бу уен коралы безнең халкыбызның яраткан уен коралы. Шул вакытта ул классик уен коралларына керә. Миннән табышмак игътибарына тотыгыз. Гармоннарның патшасы мин. Телләрем 100дән артык. Яшьләр кулында йөримен. Тиз генә килмәс картлык. Әйе, сүз гармон турында булыр. Ләкин гармон гына түгел, гармоннарның патшасы баян турында сүз барыр. Әйдәгез башта искә төшереп китик, нәрсә белән аерыла гармон һәм баян. 3, 5, 6 рәтле гармоннарны баян дип йөртәләр. Шулай ук гармон дип аккордеонны атамыйлар. Аккордеон башка төркемгә керә. Инде мин бүген гармон турында, дөресрәк баян турында берничә факт әйтеп китәсем килә. Кызыклы фактлар. Без беләбез, баян классик уен коралы һәм ул иң катлаулы уен коралларының берсенә керә. Баянда гади аккомпанементта уйнарга була, шул вакытта катлаулы классик әсәрләрне башкарырга була. Бәлки шуның өчен безнең халкыбызның яраткан уен коралы баян уен коралы. Димәк, беренче факт. Баян дип бары тик Россиядә гына атыйлар баян уен коралы. Уен коралын. Ә инде башка илләрдә, мәсәлән, Европа илләрендә бу уен коралын кнопкалы аккордеон дип йөртәләр. Икенче факт әйтәсем килә. Баянга кадәр ливенка дигән гармоннар чыга иде. Менә шушы гармонның күрке, тартыла торган күрке, күз алдына китерегез. 2 метрга якын тиңләшә. Шушы гармонның күрке белән кешене 2 тапкыр уратып чыгырга була. Аннан соң тагын бер факт җиткерәсем килә. Баяннарга, гармоннарга багышланган иң зур музей беләсең кайда урнашкан? Ул Мәскәү шәһәрендә урнашкан. Монда искиткеч күп төрле гармоннар бар. Шуннан да рус халкының иң яраткан уен коралларының берсе ул гармон, баян. Бәлки шуның эчендә шушы уен коралларының музейда уен кораллары төрледер. Аннан соң без беләбез, там бер факт, ул бу факт. Сез былай да беләсез, баян иң кыйммәтле уен коралларының берсе. Бүгенге көндә гади очсыз уен кораллары да бар һәм дә иң кыйммәтле әйтер алтыннан эшләнгән баяннар да бар. Ә менә баян чыга башлаган чорда гына әле баян иң кыйммәтле уен кораллары булган. Бер баян күз алдына китерегез, бер машина бәясе иде. Шуңа күрә баянны бар тик бай кешеләр генә ала торган вакыт иде. Инде әйдәгез сүздән музыкага күчик. Бездә кунакта бүген яңадан профессиональ музыкант, баянчы Илнар Сафин. Ул безгә, без барыбыз да яратып тыңлый торган бию көйләр башкарыр. Илнар, бирегә рәхмәт.
Рәхмәт, Илнар. Искиткеч һәр вакыттагыча матур булды. Үзебезчә, татарча, милли. Ә бүген сәхифә ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.